Быйыл гына өйләндем дисең, тәкъдимне ничек ясадың? Хәзер бит инде Орманга алып кириптер. Юк, бар иде, иң беренче идея шундый иде, әлбәттә. Хәзер бит инде нинди генә чара үткәрсәң дә, бар оешмалар сиңа ярдәм итә, әзерләргә, әлбәттә. Мин шундый бер оешмага мөрәҗәгать иттем. Алар миңа күп төрле вариантлар китерделәр инде. Мин сайладым үземә ошаганын. Ул да булса, янәсе без чакыртабыз такси, без барабыз кичке ашка, килә подъезд төбенә инде элекеге раритет сөйләшенгән газ, победа машинасы, яңаша эшләнелгән, без әлеге машинага кереп утырабыз. Ул бер нәрсә аңламый инде, Ул берәйбер аңламый, ул шок хәлендә, әлбәттә. Шуннан безгә машина йөртүче водитель тапшыра бер конверт, конверт ичендә язуны минем ул вакытта йөргән кызым инде ача, һәм инде анда язылган матур җөмләләр, һәм инде менә сез Фәннур белән беренче очрашкан урын дип, анда шул безнең очрашкан вакыттагы бер-ике мизгел языла, кайсы урын икәнен белсәгез, мин сезне шунда алып барам ди инде водитель. Шуннан соң ул таный, шул урын дип әйтә. Белә. Без китәбез шул бер паркка, шунда паркка барганнан соң яңадан табабыз шарга бәйләнгән тагын бер конверт, аның иченә тагын бер язу язылган, тагын бер менә шунда әкергә без Бигрәк ардыргансың бер 4-5 ноктада монда кирәгең бар иде китәрдәк булганмы? Шунда бер кичкенә генә квест булды да, һәм инде без менә иң беренче мөнәсәбәтләр башланган урынга, ул да булса хәзерге безнең Чаша гаилә үзәге янына барып, анда инде миңа кияүгә чыгара ризамы дигән зур утлар белән теге яндырылган хәрефләр дип әйтик инде, шулар фонында мин инде тәкъдим ясадым. Дөресен әйткәндә, бик романтик тәкъдим, афәрин. Урманга барсалар батыррак булыр иде. Беренче вариант. Тизрәк булыр иде дигән. Беренче вариант снегоходларда, кар матайларында урман янына барып ясау, ләкин анда караңгы булыр, кеше кирип җитеп булмас. Без анда дусларны да чакырган идек, шуңа күрә кыенрак булыр дидек тә, ул вариант артка калды инде. Ярар, уңышлар, рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт.